Türkiye Boş Kalası Ankara'da 13 saat исәнмесез muhterem тыңлаучылар. Бүгін 2026 елның 24 апрель Жұмға күні. Сіз турыдан-туры эфирда Türkiye Ovası Радиосының татар тіліндегі топшыруларын тыңлайсыз. Топшырубызның бүгінгі шығарылышында соңғы хәбәрләрдән соң Түрки дөньяның йолдызлары программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңғы хәбәрләр. Türkiye һәм 7 ил тышкы эшләр министрлары Израильнең Кудустәге ислам һәм христиан изге урыннарында аеруча Әл-Аксада тарихи һәм хокукый статус-квоны күп тапкыр бузуын кырыс рәвештә гаепләде. Пәнҗешәмбе көне ачыкланган уртак белдерүдә Мисыр, Индонезия, Иордания, Пакистан, Катар, Сәгүд Гарәбстаны һәм Берләшкән Гарәп Әмирлекләре тышкы эшләр министрлары полиция саклау астындагы Израильнең канунсыз төзелгән бистәләрендә яшәүчеләр һәм рәсми затларның Әл-Акса мәчете комплексына кабат-кабат кирүен һәм ишек алларында Израиль байракларын күтәрүен гаепләде. Бу гамәлләрне халыкара хокук һәм халыкара гуманитар хокукны ачыктан-ачык бузу дип санаган министрлар аларның бөтен дөнья мөселманнары өчен кабул ителмәслек провокация булуын ассызыклады. Министрлар мондый гамәлләр Кудуснең изгелеген буза һәм дөньяның иң сизгер дини һәм сәяси нокталарының берсендә тынычлыкны саклау тырышлыкларына комачаулый дип белдерде. Белдерүдә Кудуснең ислам һәм христиан изге урыннарының тарихи һәм хокукый статусын үзгәртүгә юнәлтелгән һәр төрле инициативаның тулысынча кире кагылуы кабатланды. Министрлар 144 мең квадрат метрлык Әл-Акса мәчетенең мөселманнарга гына караучы гыйбадәт урыны булуына басым ясады. Министрлар шулай ук Израильнең 30дан артык яңа торак пунктын раславын тәнкыйтьләде. Бу адымны халыкара хокук, БМО Иминлек шурасы карарлары һәм БМО Халыкара мәхкәмәсенең 2024 елгы консультатив карашын җитди бузу дип бәяләде. Министрлар яу астындагы Иорданның көнбатыш үзәнлегендә Фәлестин мәктәпләренә һәм Фәлестин балаларына каршы күптән түгел оештырылган һөҗүмнәрне дә кертеп, фәлестинләргә каршы дәвам итүче һәм көчәюче Израиль торак пункты кешеләре тарафыннан күрсәтелүче кырыслыкны да тәнкыйтьләде һәм гаепләнүчеләрнең җавапка тартылуын таләп итте. Министрлар халыкара җәмәгатьчелекне Израильнең хокук бозуларын туктату һәм хокукый, шулай ук әхлакый җаваплылыкларны үтәү өчен ачык һәм тәвәккәл адымнар ясарга чакырды. Украина илбашы Владимир Зеленский пәнҗешәмбе көнне Киев җитәкчелегенең Сәгүд Гарәбстанны, Катар һәм Берләшкән Гарәп Әмирлекләре белән 3 зур иминлек документына кул куюын һәм буларны кешесез һава аппараты килешүе дип атавын әйтте. Зеленский Telegram аккаунтыннан ясаган белдерүендә якын көнчыгыш илләре белән 3 зур куркынычсызлык документына, шул исәптән Сәгүд Гарәбстанны, Катар һәм Берләшкән Гарәп Әмирлекләре катнашындагы кешесез һава аппараты килешүенә кул куюларын, буларның Украинадагы шәхси һәм дәүләт тармаклары белән төзеләчәк төрле килешүләр аша гамәлгә ашырылачагын белдерде. Зеленский әйтүенчә, килешүнең бер элементы түбән чыгымлы кешесез һава аппаратлары белән буларның эшләп чыгарылуы өчен уртак җитештерү линияларын булдыру. Иранда эшләп чыгарылган шахид дроннарының үз кыйммәтенең 80 мең белән 130 мең доллар арасында үзгәрә алуын белдергән Зеленский, буларның 3 белән 4 миллион доллар бәясендәге ракета белән түгел, 10 мең доллар кыйммәтендәге тоткарлау җайланмасы белән юкка чыгарылачагын әйтте. Бу илләргә үзләрен якларга ярдәм итәргә теләүләрен әйткән Зеленский, шундый ук партнерлык мөнәсәбәтләрен башка илләр белән дә урнаштыруны дәвам итәчәкләрен искәртеп узды. Шахид дроннары Иранда эшләп чыгарылган кешесез сугыш һава аппаратлары буларак беленә. Зеленский шулай ук Украинаның кешесез һава аппаратлары җитештерүендәге тәҗрибәсен Америка Кушма Штатлары белән дә уртаклашырга теләвен әйтте. Türkiye Ovası dolqınlarında соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз.
Pakistan armiyası Cuma günü ясаган bildiruunda bu atnada Tünyak Künbatıştagı berilişlerde Pakistan eminlik güçlerinin 22 terrorchini öldürüvün hem berilişlerde bir bolanın da halak buluğun jitkirdi. Harbiy matbuat bölüginden yasalgan bildirde sişenbe günü eminlik güçleri hem hukuk saklav organları tarafından ortak harbiy operasiya ötkeriluvi, neticede güçlü berilişler buluğu hem terrorchilarının öldürülüvi eğitildi. Berilişler Afganistan şigindegi Hayber tübeginde bulgan hem bu beriliş vakitinde 10 yaşlık bir bola halak bulgan. Öz ofisinden yasagan bildiruge koraganda Premier Minister Shahbaz Sharif terrorchilarının sebepsiz utaşığı neticesinde 10 yaşlık bolanın şehit buluğuna koygırıvın jitkirdi. Javaplılığın kübüsünçe Tehriki Taliban Pakistan terör uyuşması öz üstüne algan hücumlar bigrek de Afganistan bilen şikteş provinsiyalarda orttu. Pakistan Afganistan Talibanı 2021 yılda Qobat il bilen idare ite başlagandan birli Afganistanlı terrorchilarga sıyını uğrunu birüde gayipledi. Kabul jitekçiligi ise bu gayiplevlerini kiri koktu. Bu gayiplevler көрші iller arasındagı münasebetlerge ziyan hem daimi şik bu berilişlerine getirdi. Pakistan armiyası bıyıl bir artlı ölümşel intihar hücumlerinden soň Afganistanda saklanu ministri aşık soğuş dip atagan hücumlar dulkının başladı. Muhterem tınlauşlar, siz Türkiye Ovası Radyosu'nda soňgy haberler tınladığız. Uneş min yıl elik yukka şıkkan ılı bürüler kiri koyttu. Galemnin 13 milyard yarım yıllık ütkenin көрсөтүшү kartı yasaldı. Korangıda küre oluşu linzalar şıktı yasalma fəhim birinci tapkır Turing testinden uzdu. Eydegiz 2025 yılının gajayip fenni aşışlarına birge göz salayık. Amerikalı tanılgan astronom hem yazışı Carl Sagan eytüünçe koydadır özünün aşışın kütken akılga sıymaslık nerse var. 2025 yıl näkde şunday gajayip eybirler aşılgan yıl buldu. Galemni öğrenüden alıp meditsinaga, yasalma fəhimden alıp gen injinerisine kadar fen köp ülkelerde yanga ufuklar açtı. Bugünkü tapşırığımızda 2025 yılının en gajayip fenni kazanışların topladık. Galemnin ütkenine seyahat yasıyık. İyun ayında galimler galemnin hazırgeşe iň tefsilli kartısını takdim etdi. Bu kartışın mağnasında kosmik uňuş bulup tura. Ul 13 milyard yarım yıl ilikkiге kadar barıp jite hem yakınça 800 min galaktikаны öz içine ala. James Webb galem teleskobu hem kosmik evolütsiya tekşirnü türkümü kökünün kiçkinegine bir ülüşün nek 255 saat boyu tekşirdi. Bu tübek tulganay bilen çağıştırganda yakınça 3 mertebe zorrak. Minlerçe fotosuretini birleştirip düzülgen bu karta galemnin vakit sızığının 98%'ın kulaşlay. Kaliforniya Üniversitetinde fizik galim Caitlin Casey sözleri bilen aytkanda bizning maksat tiren kosmik kırını elek işlengenlerden köpke zorrak masштабта bulduru idi. Hem bu haberden soň Çilidagi Vera Rubin isimindagi күзәтүхана dünyanın en zor sonlu kamerası bilen düşürgen eskitkiç fotosuretler bilen ortaklaştı. 55 milyon yaktılık yılı yiraklığındagi galaktiklar türkümünün bir de görülmegen resimleri bular. Neticeler şınnan da gajayip idi. Kişiler akıllı, texnologiyada şulay miken? 1950 yıllarda Alan Turing maşinalarının kişi kibek uylay alıp almawyn ölçer için meşhur Turing testini takdim etken idi. Hem 2025 yılda tarihi vakıga buldu. San Diego'dagi Kaliforniya Üniversiteti tekşirmüşleri Cameron Jones hem Benjamin Bergin yasalma intellekt modellerin kişiler bilen çağıştırdı. Netice nindi buldusun? GPT 4,73% derecesinde kişi bulara kabul etildi hem standart Turing testinden uzgan birinci yasalma sistemi buldu. Katnaşuçular 5 minutluk engemelerde kim bilen söyleşkenlerin bilmediler. Hem köbüsü karşılarındagı yasalma fəhimni kişi dip uyladı. Elbette bu yaňalyk dulkynlandyrsa da şul vakitda bir şuda uyata. Bilgiçler yolgan maglumat taratu hem etik meseleler turunda kisete. Ulu burilerinin kiri koytuğu.
Хәзер исә фантастика фильмнарына охшаш хикәя аңлатырбыз. 13 мең ел элек юкка чыккан олы бүреләр ген инженерия ярдәмендә кире кайтты. Үзәге Далласта урнашкан Colossal Biosciences ширкәте апрель айында дөньяга 3 баланы танытты: Ромул, Рем һәм Кхалиси. Şirketinin yukarı dereceli жетекчесе Бен Лем түбәндәгечә аңлата. 13 мең еллык бер тештән һәм 72 мең еллык бер баш сөягеннән ДНК үрнәге алдык һәм сау сәламәт бүре балалары үстердек. Сәламәт булсалар да бу бүреләр 100%-ка олы бүре түгел. Галимнәр соры бүре күзәнәкләренең ДНК-сын төзәтеп, йон төсе, гәүдә зурлыгы һәм баш сөяге формасы өчен 14 төрле ген өстендә 20 үзгәреш ясады. Һәм şirketнең планнары моның белән генә шикләнми. Чиратта тасман бүресе, додо кышы һәм йонлы мамонт бар. Караңгыда күрә алучы линзалар. Караңгыда күрә алу нинди хис тойгы бирер иде микән? Кешеләр гасырлар буе кызыксынган сорау бу. Галимнәр бу хыялны чынбарлыкка әйләндерергә тора. Техастагы A&M университеты тикшерүчеләре махсус линзалар уйлап тапты. Бу линзалар нанопартикулалар белән җиһазландырылган һәм якындагы инфракызыл яктылыкны сизә ала. Алар инфракызыл дулкын озынлыкларын кеше күзе күрә ала торган кызыл, яшел һәм зәңгәр яктылыкка әйләндерә. Иң мөһим өстенлеге нидә соң? Өстәмә куәт чыганагы яки күзлек таләп итми. Һичшиксез алар әлегә камилләшеп бетмәгән, хәзерге вакытта шикләнгән чыганакларны гына сизә алалар. Белгечләр җылылык барлыкка килү һәм нанопартикулаларны күзгә керүе кебек куркынычсызлык рискларына да игътибар итәргә чакыра. Техастагы A&M университетыннан Петер Ренцепис бу технологияның аеруча хәрби максатларда кулланыла алачагын белдерә. Наркоманиягә каршы пластырь. Бостондагы Mass General Brigham һәм Гарвард университеты тикшерүчеләре наркомания белән көрәштә яңа уңышка иреште. Алар дарусыз кием буларак кулланыла торган пластырь уйлап тапты. Бу пластырь йөрәк тибеше үзгәрешләрен күзәтеп, биологик кире элемтә тәэмин итә. 8 атна дәвам иткән тикшерүнең нәтиҗәләре өмет бирә. Тикшеренүдә катнашучыларның 64% бу пластырьны кулланганда наркотик куллану теләгенең кимүен белдерде. Ясалма интеллект ярдәмендәге җиһаз стресс яки наркотик куллану теләге туган мизгелләрне сизеп кешеләрне кыска сулыш күнегүләренә юнәлтә. Шул рәвешле савыгу барышында мөһим булган куркыныч мизгелләрне җиңелрәк уздыру мөмкин. Бу гына да түгел, 2025 елда тагын шактый мөһим яңалык булды. Аш казаны асты бизе яман шешен иртә аңлау өчен яңа тест уйлап табылды. Бу шеш төре гадәттә соңгы этапларда гына билгеләнә һәм үлем дәрәҗәсе югары булуы белән билгеле. Яңа тест кешеләрнең гомерен саклап калу өчен зур өмет бирә. Ясалма фәһем кулланып, хәтта иң кечкенә җир тетрәүләрне дә билгеләргә мөмкин. Бу ачыш алдан кисәтү системаларын камилләштерүгә ярдәм итә ала. Соңгы итеп, кайбер диабетик даруларның йөрәк авыруларын булдырмый калуы билгеләнде. Бу дарулар хастаханәгә яту яки үлем куркынычын җитди рәвештә киметә. Карл Саган әйткәнчә, акылга сыймаслык нәрсәләр үз ачышын көтә иде һәм галимнәр аларны ачты, ачарга дәвам итәчәкләр. Бүгенге тапшыруыбыз азагына якынлашты. Киләсе атнада күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. İnca Ankara, Radyo Sedai Türkiye. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdi Radyo Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turquía. Esta es la voz de Türkiye. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Тюркия. Юфлет Зари и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا ترکیه غرب رادیو دا. خصوم ترکیه زاین رادیو گایانه. Eterşehir Radyo Sadburi Türkiye Skma. Ovada
Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye ovası. Gepleyer Türkiye'nin fethi radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatkanlar Türkiye Avazı Radyosu. Edo İfonitis Türkiye. Ovdi Radyo Glas Türkiye. Jeddah Radio Muria Türkiye. Ini adalah Radio Suara Türkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, sauti ya Turkiye. Este Radio Voz da Türkiye. こちらはトルキエの声ラジオです。 Zborova Glasotna Türkiye. Efirde Türkiye Avazı Radyosu. It Türkiye Hangi Radyo'ya? Ovdi Radyo Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Türkiye dünyanın yıldızları. Türkiye dünyanın yıldızları tapşırı tizmemizin bu bölümünde Buxaradan Bursaga Emir Sultan yazmasını təqdim etəbiz. Onu xalqara münasibətlər bilgisi Cemil Doğaş İpek əzirlədi. Bursada yazның килүен хәбәр итеп агачлар чәчәк атканда, Әмир Султанның төрбәсе тирәсенә җыелучылар 6 гасырлык йоланы яңарта. Әүлия Чәләби Әргуван җәмгыяте дип искә ала торган бу язгы очрашуны шәһәрнең рухи солтаны Әмир Султан башлап җибәргән дип уйланыла. Һәр ел Нәүрүз чорында Анадолуның төрле почмакларыннан суфилар Әмир Султан янында җыела, иртәнгә кадәр зикр кыла һәм сөйләшәләр. Хәзердә язгы айларда бурсалылар Әмир Султан каберендә дуга кыла һәм аның хатирәсен искә ала. Әмир Султан 1368 елда Бухарада дөньяга килә. Рухани тәрбия белән җитлеккәннән соң ул 1391 елда Бурсага күченә. Госманлы падишаһы Йылдырым Бәязид Бухарадан килгән бу яшь кешене сараенда зур хөрмәт белән каршы ала. Аны якын итеп кызы Хунди хатун белән никах кылдыра. Әлеге өйләнешүдән соң халык арасында Әмир Султан исеме белән таныла. Әмир Султан Түркістанда җитлеккән суфый буларак Анадолуда төрек ислам суфыйчылыгының көчле вәкилләреннән санала. Аның Бурсада нигез салган үзәгенең госманлы төзелгән чорларда әһәмиятле урынга ия булуы бәхәссез. Ул дәүләт әһелләренең дә, халыкның да рухи тормышына юнәлеш бирә, киң массаларның күңелен яктырта. Йылдырым Бәязид Әмир Султанны кияүе булуыннан бигрәк киңәшчесе һәм рухи юл күрсәтүчесе буларак та якын итә. Падишаһка Аббаси халифәсе Султаны Иклими Руми титулын биргәндә кылычын Әмир Султан тагуы турында риваятлар бар. Ул кирәк булганда Султанны кисәтүдән дә тайшынмый. Әйтик, Тимурның илчеләренә каршы чиктән тыш кырыслык күрсәтелмәсен өчен Мулла Фәнәри белән бергә Йылдырым Бәязидка алдан насихат биреп куюлары билгеле. Госманлы падишаһларыннан Чәләби Мәхмәд һәм Мурат II дә Әмир Султанны хөрмәт иткән. Сәфәргә чыгар алдыннан оннан дуга һәм фатиха алуны традициягә әверелдергән. Госманлы падишаһларының кылыч кушану юласының Әмир Султан белән башлануы әйтелә. 1422 елда Мурат II Истанбулны камавы вакытында Әмир Султан 500 дәрвише белән армиянең алгы сафына баса. Византия тарихчысы Йоанн Кананус аның ат өстендә кылычны 3 тапкыр һавада селкеп гаскәрләргә һөҗүм билгесе бирүен җиткерә. Дәүләт зирәклеге һәм әүлиялекне үзендә берләштергән Әмир Султан падишаһ сараенда да, мәйданда да үз сүзен әйтә белүче рухи лидер була.
Бурсада Әмир Солтан сарайының зиннәтлелегеннән еракта халык белән аралашып яши. Ул юмартлыгы һәм мөгъҗизалары белән тиз арада бурсалыларның күңелен яулап ала. Шәһәрдә икмәк пешерүче исеме астында яшәүче Сомунҗи баба дигән кешенең чын руханилек дәрәҗәсен Әмир Солтан ачыклый. Аның бөеклеген аңлап дуслаша, соңыннан аларга Хаҗи Байрам Вәли дә кушыла. Әмир Солтанның үз заманындагы изге кешеләр белән төзегән бу күңел берлеге аның суфыйчылык юлында никадәр әһәмиятле шәхес булуын күрсәтә. Әмир Солтан турында телдән телгә күчеп йөрүче бик күп хикәя аның легендар кеше булуы турындагы фикерләрне ныгыта. Нигболу явында төрек армиясына рухи терәк биргән серле дәрвишнең Әмир Солтан булуы турындагы риваятләр булардан берсе. 1430 елда Бурсада ваба кизүе таралгач, Әмир Солтан да бакыйлыкка күчә. Җиназа намазын Хаҗи Байрам Вәли кылдыра, мәете йортының бакчасына күмелә. Әмир Солтан үзеннән соң гасырлар буе онытылмаячак мирас калдыра. Аның кабере хәзергә кадәр әһәмиятле зиярат урыны. Төрек султаннары Бурсага килгәндә аның төрбәсенә бармыйча калмый. Баязид II һәм Явыз Солтан Сәлим шикелле хөкемдарлар аның кабере тирәсендә бик озаклап дуга кылган. Бурса халкы өчен Әмир Солтан янына бару тормыш традициясенә үрелә. Дини бәйрәмнәрдә анда мәүлид укыла, өйләнәсе яисә сөннәткә утыртыласы балаларның гаиләләре башта Әмир Солтан каберенә барып дуга кыла. Падишаһлыктан җөмһүрияткә күчкән Әргуван бәйрәме традициясе бу мирасның бер өлеше буларак дәвам итә. Бухарадан чыккан Әмир Солтан тарихи роле белән дә, риваятләргә кергән шәхесе белән дә Бурсаның рухи солтаны исеменә лаек төрки суфый. Улудах тауы итәгендә бүген дә аның исеме телгә алынганда күңелләр рәхәтлек белән тула. Бу бөек шәхеснең тормышы Анадолудагы төрек ислам суфыйчылыгы тарихында онытылмас эз булып кала бирә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, игътибарыгызга халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дагаш Ипәкнең Бохарадан Бурсага Әмир Солтан язмасын тәкъдим иттек. Төрки дөньяның йолдызлары. TRT Türkiye Ovazı dünyanın her uçmağında tәүлек буе сезнең белән. Muhtaram tamaşalar, Türkiye Ovazı Radyosu'daki Tatar türündəki topşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Bizim programı her gün Türkiye hem Kazan vaqti bilen gündüzge saat 1'de 16 metrli kıska dolqanның 17.615 kHz işlığından Türksat 3A hem Türksat 4A yarışını bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet adresi aşağı hem kısa telefonlarının TRT Dinna Tыңна qoşuntasından Voice of Turkey What East Radio kanalından topşula. Yorta saatlik topşularımızdan qabatlauын Türkiye hem Kazan vaqti bilen saat kişki 8. ortada 42 derece künçağış yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet sahifesi aşağı What West Radio kanalından tыңлайсыз. Әлегә без сезнең белән саубулашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.